اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Әлбәттә, күп кешеләр бу дөньяда үз максатларын эзлиләр. Менә бу дөньяда яшәгәндә нинди максат белән яшим, кая барырга, нишләргә дигән сорау бирәләр, үзләренә дә, башкаларга да. Ләкин Аллаһ субханаһу ва тааля бу сорауга җавап бирде. Нәрсә безнең тормышыбызда иң мөһим, иң кадерле, нәрсә өчен тырышырга кирәк дигәндә, көн сайын Фатиха сурасын укыйбыз, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иһдинас сиратал мустақим". Я Раббым, безне туры юлга күндер. Ни өчен алай? Чөнки әгәр дә без туры юлда булмасак, нәрсә генә бездә булмасын, нинди генә дәрәҗә булмасын, бу дөньяның максаты юк. Аның максаты юк. Әгәр дә кешедә максаты юк икән, ахыры чиктә бу дөньяда яшисе килмәс. Чөнки максатсыз кеше яши алмый. Аллаһ субханаһу ва тааля безгә аңлата, әйтә: иң мөһим, иң кадерле, иң зур дәрәҗәдә булган максат бездә ул туры юлга күндерү. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля безгә ике төрле юл белән безне шул туры юлга чакыра. Күрсәтә шул туры юлны. Һәм Аллаһ субханаһу Кур'ан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Инна хадайнаху ас-сабила имма шакира ва имма кафура." Хакыйкатьтә без аңа, кешегә, туры юлга күрсәттек. Үзе сайлар, шөкер кылучы булыргамы, иманлы булыргамы, яисә шөкер кылмаучы, имансыз булыргамы? Инсан сурасы 3-нче аят. Аллаһ субханаһу ва тааля бөтен кешене турыга чакыра. Нинди усуллар белән дигәндә, кардәшләрем, иң беренче ул Аллаһның аятлары. Әгәр дә үзебезгә карасак, безнең аякларыбызга, кулларыбызга карасак, бөтен җир шарына көн сайын аякларны силкетәбез, көн сайын аякка басабыз, күзләрне ачабыз. Менә бу Аллаһның аятлары. Шуның белән Аллаһ субханаһу ва тааля безне чакыра, туры юлга чакыра. Карагыз, уйлагыз, фикерләгез ди. Күккә карагыз, тегендә, монда карагыз, уйлагыз, фикерләгез. Каяна карамасагыз да, бөтенсен Аллаһның аятлары, Аллаһның мугъҗизасы. Ул бит Муса алейһиссалам таяк белән суы гына мугъҗиза түгел. Көн сайын болытларны тоту, көн сайын безгә суларга мөмкинчелек бирү, һәрбер кешегә бу дөньяда. Көн сайын ризык бирү, көн сайын ашату. Бу кардәшләрем, әгәр дә бу вазифаны Аллаһ Тәгалә безгә биргән булса, без аны күтәрә алмаслык. Аллаһ субханаһу ва тааля ул җиңел. Аллаһ субханаһу ва тааля Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям аркылы безгә мәгълүмат бирә. Куллу инсанин юладу алал фитра. Һәрбер кеше иман белән туа, фитри иман белән туа. Фитри иман, кардәшләрем, үзе рухи ризык сорый, ул динне сорый. Һәм менә шул программа, яисә фитри иман безнең йөрәкләребездә булуы үзе бер дәлил. Үзе бер дәлил Аллаһның барлыгына, чөнки ул программаны, ул фитри иманны кемдер безгә йөрәккә салды бит. Туганның бер вакытны туганнар арасында кыямәт көн турында сөйләгәч, мен әйтә: "Карале, бу дөрес булса, куркыныч бит бу. Аллаһ субханаһу ва тааля аны белә, ул безнең өчен куркыныч. Шуңа күрә менә шул туры юлга бик зур игътибар бирә, кардәшләрем. Уйлап карагыз. 10 түгел, 17 мәртәбә, аннан артыграк та көн сайын без Фатиха сурасын укып Аллаһка әйтәбез: "Иһдинас сиратал мустақим", безне туры юлга күндер. Ләкин кайбер чакларда сүзләребез гамәлләргә туры килми. Үзебез туры юлны сорыйбыз, үзебез гөнаһка батабыз. Үзебез туры юлны сорыйбыз, хатыннарыбызның, балаларыбызның хакларын үтәмибез. Үзебез туры юлны сорыйбыз, ирләребезне тыңламыйбыз, итаат итмибез. Ягъни әгәр дә син туры юлны сорыйсың икән, димәк, синең гамәлләрең дә анарга лаеклы булырга тиеш. Әгәр дә туры юлны сорыйсың икән, әниятеңнең дә хакын, баланың да, хатынның хакын үтә. Әгәр дә туры юлны сорыйсың икән, Аллаһка да итаат ит, иреңә дә итаат ит. Бит син туры юлны сорыйсың. Һәм Аллаһ Тәгалә анарга зур игътибар булайна бирмәде. Ул хакыйкатьтә куркыныч, сез аны беләсез. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям шундый мәгълүмат бирә: "Әгәр дә сез ди, мин белгәнне белсәгез ди, сез аз килер идегез һәм күп-күп елар идегез."
Болай гына түгел, кардәшләрем. Аллаһ Субхана пәйгамбәрләре җибәрде. Бу да тагын бер юл. Бу да тагын бер ишара безгә туры юлга. Аллаһ Субхана китапларны җибәрде. Бозып бетергәч тә Аллаһ тагын китапларны җибәрде, тагын илчеләрне җибәрде. Алар безгә күрсәттеләр, ничек туры юлдан барырга. Бит әгәр дә без иманлы икән, Аллаһка шөкер, туры юлны сайладык. Ләкин моннан белән генә шикләнми, ашуң чыкты икән, синдә тагын ике юл, туры юл. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәллям әйткән эшләргә, яисә адашу юл, шайтан юлы. Бизнесә шөгыльләнәсен, синдә гел ике юл. Бер юл Аллаһ юлы, Аллаһка итаат итеп, гаделле рәвештә бизнесны уздырырга. Икенче ялганлап шайтан юлы. Көн сайын гамәлләр кылганда, кардәшләрем, без сезне белән сайлыйбыз, я туры юл, я адашу юлын. Һәм Аллаһ Субхана зәрәгә әйтмәгән монда, зур игътибар бирмәгән нә шул туры юлга. Пәйгамбәрләр аша, безнең фитр иман аша, китаплар аша, һәм ниъмәтләр аша. Көн сайын бит ул ниъмәтләрне без күрәбез. Көн сайын колаклар, күзләр, шәҗ булсынмы ул? Ярый без иркешләр шәҗсез дә йөри алабыз. Мен 40-ны да ташладым, хатын кыз шәҗсез булса, менә бүген килеп кирдең дә хатының 40-ган шәҗенә 40 шәҗе юк. Матур түгел бит инде. Сразу айта башлыйсың, давай мен икенче хатын алам дип, шәҗне 40-дан шулай бит. Аллаһ Субхана ва Тааля шулай үгетләү юллары белән безне туры юлга күндерә. Бер вакытта бер урыс җегете сөйли, тишемә керде ди. Менә бу мәчеткә бар дип әйтәләр тишемдә. Тишемдә, менә бу мәчеткә бар диләр. Мен бит урыс ди. Нәрсә мен мәчеткә барыйм дигәч, икенче көн тагын тишкә керде, өченче көн тагын тишкә керде, и барга булдым ди. Киттем ди, килдем мәчеткә, анда беравызы каршы алды да, инде матур итеп динне аңлатты, ислам динен кабул иттем ди. Икенче вакыйга bir imam yanına bir kişi kildi ayta, uruz jigiti o'zi islom dinida ko'ngilsiz. Saytasiz, "Ne için ko'ngilsiz?" di. "Mana anim di. Anim bit. Men bit islom dinini qabul etdim. Anim xristian di. Mana shuni qayg'irib jirim." Tegayta aning isanmali. Isan yatayda o'lim yastig'ida yatadi. Nashar holda. Singdi. Isan bo'lg'ach, hozir aning yanına jigir, oyoqlarini ubib, dinni anglat. Tega jigirda tezroq. Yanlara birden bir künne şaşkaş yılmayıp tura. Nəsə buldu dey. Seni aytgancha keldim dey. Siylashib, yılab, netib, anlatıp, aniyim la ilahe illallah kalimasını aytib bu dünyadan ketdi dey. Bulayına tuğul kardeşlerim. O tuğulga ihtibar. Hem kün sayın anı bilen işleybiz. Ya to'g'ri yo'l saylaymiz, ya adashuv yo'lin. Tege tishda bo'lgan abzay tuğul. Bu har birimizga loyiqli xabar. Kun sayin amal qilganda ya biz jannat yo'lina, jannatga yaqinayamiz, ya jahannamga. O'zimiz saylaymiz. Nindi amallar qilirga, ham nindi ishlarga. Hammadan da tish ikkinchi hidayat bor. İkinci bu imanlı kişiler için. Birincisi bütün gavman kişiler için kardeşlerim. Onlar analiz işlerine çeyişler. Uylarga, fikirlerge imanlı kişiler için ihdina sıratal mustakim degende biz Allah'dan dinni kabul etuna tuğu. O bir Kur'an'ı yatlav jingil ol. Kur'an'ı yatlav o'zi jingil. Lakin yatlağandan son şu Kur'an'ı unutmaska ağır. Manda da İslam dini kabul etu jingil. Dinga kiru jingil. Lakin İslam dininde bulu. Bir şikten ikinci şikka sikirmeu, to'g'ri yo'ldan, oltin o'rtadan boru, mana bu avurroq qardoshlarım. Chunki bunda bilim de kerak, hikmat da kerak. Ham duo da kerak. Allohga murojaat etib duo qiladilar. Chunki Alloh taolo to'g'ri yo'ldan olib boruvchi. Ham Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innalloha lahadillazina amanu ila siratin mustaqim." Haqtadi Alloh iymon keltirganlarni to'g'ri yo'lga ko'ndira. Yani nığıta bizni. El-Hacr suresi 54. ayet. Şuna kadar kardeşlerim unutmayız. Allah Teala rizalığı için ihlas ko'ngildan dinde bulsak, Allah Teala bizni imanlarımızı yo'qoltmay. Ul bizden nığıta. Lakin şu nığır için imanlarımız izgilik qilira kerak. Kun sayın cennetga olib boradigan amallar qilira kerak. Ham onun muhimligi kardeşlerim bizim için zo'r darajada. Chunki agarda zo'r daraja bo'lmasa, Alloh Taolo turli yo'llar bilan to'g'ri yo'l to'g'rida aytmaslik bizga. Chunki qay bir shaqlarda Alloh Taolo bir narsa to'g'rida bir taqdirni aytadi. Ham biz uni turmush tajriba osha anglay boshlaymiz. Qarali, Alloh Taolo bit bunun to'g'rida aytdi. Nishab men sразу uni anglamadimsin. Bu bit zo'r darajada muhim. Bu bik qoti, bik niq bit bizning için kerakli narsa bit bu.
To'g'ri yo'l turunda Alloh Taala turli yo'llar bilan bizga ma'lumot berdi. Shunga Alloh Taala qardaşlarım bizga o'zimizga da fikrlab yashab, nig'ib bu dinning ne'matin anglab Rabbimiz yasharga nasib etsa, ham shulay bolalarimiz, tuganlarimiz da to'g'ri yo'lga ko'nib yasharga Rabbimiz har birimizga da nasib etsa. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين